Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн кадерле телевизор караучылар. Тапшырубызның иҗат төркеме һәм мин Азилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген 16 май, пәнҗешәмбе. Әле кайчан гына башланган иде, инде уку елы тәмамланырга да санаулы көннәр калып бара бит. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен имтиханнар чоры. Бары уңышлар юлдаш булсын сезгә кадерле чыгарылыш сыйныф укучылары. Шушы минутларда без сезне җыр дәресенә чакырабыз. Әлеге сәхифә Татарстан Республикасы каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Аның кысаларында элек популяр булып, бүген онытыла төшкән татар телендә язылган җырлар белән таныштырабыз. Бүгенге дәресебез Гамир Насрый шигыре Салих Сәйдәшев киенә язылган Зәңгәр күл җырына багышлана. Дәресебезне башлыйбыз. Табигать безнең яшәешебезнең нигез ташы. Ул без сулаган җылы һава, кояш нурлары, урман күлләре. Балалар, без сезнең белән бүген яңа җыр дәресенә ашыгабыз. Кемле апа, бүген дәрес буламы? Була, балалар, керегез. Балалар, biz бүген Зәңгәр күл дигән җыр өйрәнәбез. Мәшһүр композиторыбыз Салих ага Сәйдәшев музыкасы, Гамир Насрый сүзләре. Әйдәгез, хәзер беренче куплетын өйрәник. Зәңгәр күл бик матур күл, тирәсе камышлык, аның белән без әле тик быел таныштык. Әлеге җыр ул балалар Салих Сәйдәшев язган балалар җыентыгы да чыкты. Менә монда язылган Тат книга издат 1954 ел дип. Һәм гомумән татар музыкасында ул иң беренче балалар җырлары җыентыгы булып чыга. Мелодия ягыннан ул бик ягымлы, бик аллегретто дип язса да, ягъни темп ягыннан ул тиз уйналса да, ул барыбер ничектер лирик җыр булып сизелә. Бу җыр ми мажор тональностендә язылган. Ул күбрәк менә нидер сары төс белән, бу бит инде Зәңгәр күл, Зәңгәр төс белән бәйләнешле барга тиеш. Юк, ул монда күбрәк сары төс, ягъни кояш төсе белән алтын төстән ничектер. Һәм чыннан да ул җырны тыңлаганда, бигрәк тә пианинода салмак кына уйнасаң, анда нидер менә ничектер менә кояш утлары уйнаган сыман. Кояш, болыт, үсемлекләр, күлләр, ул бөтенесе дә табигать. Хәтта кеше дә табигать баласы. Хәзер әйдәгез бергәләп Гамир Насрый шигыренә композитор Салих Сәйдәшев музыкасын иҗат иткән Зәңгәр күл җырының беренче куплетын җырлыйк. Хәзер инде икенче куплетын өйрәнәбез. Кичкенәдән җырлап үскән Зәңгәр күл җырының авторы Гамир Насрый икәнен мин белмәйдем. Баксаң, ул мин туып үскән Дүртөйле җиренә күрше генә булган Краснокама районына караган Җанҗегет авылыннан булып чыкты. Әти белән еш кына умартачылык эше буенча шушы авылга баргалы идек. Менә шунда барган чакта, шушы авылның кайсыдыр агае шушы бик матур бер күлгә күрсәтеп, менә шушы Зәңгәр күлебез турында безнең авылның шагыйре бик матур җырлар да язды бит дип әйткәнен хәтерлим. Гамир Насрый Гариф улы 1916 елның 3 январында Иске Җанҗегет авылында туа. 1932 елда
үзенең Зәңгәр күл дигән шигырь текстын яза. Әлбәттә, балалар өчен яза иңелек. Аны инде үзенчә инде көйләп җырлап та йөриләр ул вакытта ук. Ләкин көй әлбәттә башка, ул халык үзе чыгарган көйгә генә җырлана. Менә шушы Казанга килеп, техникумда укып, аны тәмамлап, композиторлар белән аралаша башлагач, әлбәттә ул инде җырларда иҗат итә башлый. Татарстан радио комитетына эшкә урнаша. Анда музыкаль драматик тапшырулар бүлегендә эшли. Шуңа күрә әлбәттә инде композиторлар алар аның тирәсендә бар һәм алар белән аралаша, дуслаша. Бигрәк тә иң дуслашкан кешеләреннән менә өч кешене әйтәләр инде мин монда. Алар инде Салих Сәйдәшев, Йодат Фәйзи һәм Рөстәм Яхи. Бер көнне килеп керә Салих Сәйдәшев аның радио комитетына әйтә: "Гамир, балалар өчен бер матур көй туды. Шунда уйнап та күрсәтә, анда рояльләр бар инде." Ул утыра да үзе көйләп биргән кашандыр. Бала чакта, яшь чакта дип әйтәгәндә. Я шушы Зәңгәр күл дигән текстны язып та бирә. Ул чын мәгънәсендә менә Гөлшат Зәняшева кебек безнең җырчы шагыйрьләребез плеядасының башында торган, шушы плеяданы башлап җибәргән шагыйрь җырчы кебек тә. Чөнки аның 15-20 генә җыры булса да, аларның һәрберсе аларның вакыйга. Сугыштан соңгы 50-нче елларда Татарстан дәүләт радиосының балалар редакциясе үсмерләр һәм балалар өчен татар җырларын пропагандалаучы, яшь тыңлаучыларга җиткерүче төп чыганак була. Татар композиторлары һәм шагыйрьләрнең яңа җырлары радио эфирда һәр даим яңгырый. Халкыбызның татар җырлары яңа балалар җырлары белән тыңлаучыларны бик яратып таныштыра. Татар балаларына яңа җырлар Татарстан дәүләт радиосының актив эше ярдәмендә барып ирешә. Бу юнәлеш балаларда милли үзаң тәрбияләүдә иң кыйммәтле һәм бәяләп бетергесез хезмәт. Күлнең зәңгәр суларын шәшрәтеп уйныйбыз. Шундай рәхәт, күңелле, уйнап һич туймыйбыз. Хәзер соңгы 3нче куплетын өйрәнәбез. Бу Зәңгәр күлен җырында да, лирик җырда да, ул менә балалар җыры булса да, музык ягына килгәндә, ул барыбер нидер теге бала җыры гына түгел. Әйе, Сәйдәшев музыкасы бер ягына караганда ул бик гади. Ләкин техник ягыннан ул гади булса да, менә аның тавышын, моңын чыгару бик авыр һәм чыннан да музыканттан бик күп практик таләп итә, тырышлык таләп итә һәм зауыклык. Яшәя безне урманга җизбыргы тавышы, баш иеп кала безгә Зәңгәр күл камышы. Ә хәзер Зәңгәр күл җырының 3нче куплетын җырлыйбыз. Әлеге җырда әйтелгәнчә, табигатькә беркем дә битараф була алмый. Тирә-юнебезгә сакчыл карашта булып, аның кадерен белеп, мөмкинлекләреннән файдаланып.
Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Җәй якынлашкан сайын концертлар сезоны да ябыла. Без яраткан, тамашачылар яраткан Казан шәһәре филармониясе концертлар сезонын төгәлли. Быел аларның уңышлары искиткеч күп. Барысы турында тәфсилләп, Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Чулпан Закиров белән сөйләшербез. Чулпан Ринатовна, исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Хәерле иртәләр барыгызга да. Сөйләшүебезне күптән түгел булып узган вакыйгалардан башлыйк әле. Сез бит Кавказ якларында зур гастрольләрдә булып кайттыгыз, әйеме? Социаль челтәрләрдән карап бардык инде без аларны, әйеме? Сезне кайгына барсагыз да шулкадәр җылы итеп кабул итте тамашачы. Менә шул турыда сөйләп китегез әле безгә. Әйе, бу безнең өчен бик мөһим чара булды, чөнки без 1-2 елдан дәврендә шул Рәсәй мәдәният министрлыгы программасына бик керергә тырыштык һәм ниһаять быел без шундый зур гастрольләрне грант буенча отып алдык. Без Кавказ ягына, Дагестанда Махачкала, Дербент шәһәрләренә, Грозныйда, Нальчикта, Владикавказда булып кайттык. Шундый зур гына безнең сәяхәтебез шундый матур җирләрдән узды, таулардан узып киттек. Ә инде тамашачыга килгәндә, ул безне, бәлким ул безнең тамашачы шикелле күреп бетермәгәндер. Андый театраль, биюле программалар шунхатлык искиткеч мөкибен карап тордылар. Әлбәттә инде татар программасы белән таныштырырга тырыштык беренчедән, ә икенчедә безнең гадәттәгечә бөтен дөнья халык биюләрен алып бардык. Инде ул Испанияларны, Кореяларны шаккатып карадылар. Менә беләсезме, шунхатлык җылы тамашачы, менә хәтта идә шикелле. Менә без ничек популяр безнең ансамблебез монда Казанда. Шункадәр безне анда кабул иттеләр. Без үзебез дә шаккаттык. Менә бит шулкадәр ялкынланып сөйлисез, әйеме? Чөнки беләсез, менә күңелдән инде шундый җылылык калды ул сәяхәттән. Менә безнең татар халкы ачык, кунакчыл бит. Ә менә Дагестан, Чечня халкы ансы аерым кунакчыл. Менә шундый кызык хәлләр булып алды. Ал менә берәй-берне сорасаң, ничек менә узарга, ләкин нәрсәнедер эзләргә сорасаң, ник сораганыңа үкенерсең дияләр. Менә күтәреп, машина утыртып, алып барып, ашатып, йоклыйсың килсә йоклатып җибәрәләр. Менә шуның хәтлек кунакчыл кешеләр алар, искиткеч. Менә бит. Чынлап та менә Кавказ яклары үзләре дә бит инде алар бию сәнгатенә бик гашыйк кешеләр. О, әлбәттә. Без аларны бит инде карыйбыз. Алар биергә чыксалар, инде күзебезне дә ала алмыйбыз бит инде. Алар турында әйтәләр бит, аларның малайлары йөри башлаган, сөйләшә башлаган, йөри башлаган, алдыннан биергә өйрәнәләр. Шушы шикелле. Бөтенесе бия анда. Менә шуңа күрә дә бит инде ничектер уйга каласың. Менә безнекеләр ничек иттереп аларның хушларын ала алдылар икән дип. Менә берәр үзенчәлек булдымы? Булды, менә шундый кызык моментлар булды. Беләсезме, аларның бит кызлары гадәттәгечә бик тыйнак бийләр. Менә күзләрен күтәрмичә, анда бит шундый аралашу егет белән егеткә карарга да ярамый. Егет кыздан күз алмаска да тиеш, ләкин кыз күтәрелеп тә карарга тиеш түгел. Булса ник ул ялган гына ыргытырга мөмкин. Ә безнең татар кызлары бит инде, безнең, мәсәлән, бөтен дөнья халык биюләрендә анда кызлар бит инде гадәттәгечә бик энергичный, күз атып уйный, шаян, шук, шунарга шаккаттылар инде андагылар. Ничек менә кызлар сезнең күзләре белән уйнаталар, ничек уйныйлар, ничек менә шуның хәтлек җәлеп итәләр. Без сезнең егетләрегезгә бәлкем карамаганбыздыр, шул кызларыгызга гына карап утырдык, күзләрен уйнатуларын дип. Менә шундый кызык моментларны менә аралаштык, бүлештек. Гомумән коллективлар менә һәрбер шәһәрдә үзләренең республиканың коллективы безне килеп, каршы алып, күчтәнечләр, чәчәкләр алып килеп, аннары тамашадан соң безне кайдыр ашарга чакырып, шунда кунак итеп, биюләр оештырып, һәрбер шәһәрдә менә шундый күркәм мәҗлес булды, искитәрлек. Без ул җылылыкны менә әйтәм бит бер кайда тойганыбыз юктыр. Каягына барсак, әлбәттә инде безнең Татарстан һәрбер якның йөрәгенә үтеп керә. Менә шуның белән Шулайрак булгандыр. Бик яхшы. Чулпан Ринатовна, менә сез инде беләбез, данлыклы Казан бию ансамблен шундый зур дәрәҗәгә алып мендегез. Бик рәхмәт сезгә. Һәм хәзерге вакытта безнең тамашачыларыбыз бәлки белеп тә бетермидер бу мәгълүмат турында. Сез бит Казан шәһәре филармониясының да сәнгать җитәкчесе. Һәм бик матур, бик күп эшләр башкарасыз. Менә без карап барабыз, әйеме, һәр атна сайын сезнең Чулпан мәдәният үзәгендә концерт, тамаша, театральләштерелгән концертлар, буларның бит инде барысында уйлап бетергә, барысында әзерләп бетергә кирәк. Һәм булар барысы да сезнең өстә бит.
Бәлки менә шул тыңгысыз күңел тик яшәргә бирмидер үземә дә һәм бөтен тирә-як артистларыбызга да. Ләкин әгәр дә сиңа инде менә карамакка кулыңа шундый зур оешма тоттырганнар икән, ничек инде аны эшләтмәскә мөмкин. Шундый матур Чулпан мәдәният үзәге бинаны ремонтлап, матур иттереп тапшырганнар икән. Безнең үзебезнең менә җитәкчебез дә килеп шул бинаны ачып киткәндә Чулпан аны кара, монда тормыш гөрләп торсын дип киткән. Ничек ул сүзне тыңламаска мөмкин? Ә инде артистларга килгәндә безнең шундый матур шәхесләр, үзебездә оркестрыбыз бар, ансамбльне әйтмим инде. Һәм менә матур солистларыбыз Рөстәм Асаев, Сирина Зәнис, Сәйдә, Зиләйлә, анда һәм башкалар, Рөстәм Насыйбуллин, Әмир Ахмадишин. Бездә 30-га якын шундый шәп көчле солистларыбыз бар. Ничек инде алар белән эшләмәскә мөмкин? Менә уйлаштык та, бүгенге көндә бит тамашачыны шаккатырга бик авыр. Чөнки тирә-якта күбесе төрле әйберләр эшләргә тырыша. Һәм менә Мәскәүләрдә дә шул ук юл белән баралар. Төрле коллективлар, алар хәзер ниндидер театральләштергән тамашалар күрсәтергә тырыша. Мюзикл формасындамы, оперетталармы. Шундый профессионал тавышлар белән ничек инде спектакльләр куймаска. Һәм безнең эшебезне әкрен генә башладык. Инде менә 3-4 елга якын дәверендә менә шул филармония оешып эшли безнең. Шактый гына балалар спектакле эшләп китте. Тамашачыга бик хуп ятты күңеленә. Һәм Зәңгәр шәлебез искиткеч Зәңгәр шәлебез Морау Батырны Морау Батыр. Карадыңмы? Мәхәббәтем. Ой, рәхмәт. Мин аны бала чагымнан карадым бит инде телеканал аша. Ә хәзер инде яңа форматта күрү яңа слыш белән, яңа менә тавышлар, ниләр белән, яңа фонограммалар белән яздырып без аны тәкъдим итеп балалар филармониясына оештырып җибәрдек. Безнең үзебезнең 30-га якын гел татарча гына милли балалар коллективыбыз бар. Алар мәнәҗәтләрдә җырлый һәм гел татар җырларын гына башкара. Безнең менә шундый матур балалар кичкенәдән 5 яшьтән алып, сүз уңайынан әйтергә кирәк, аларның бит 19 май көне, 18 майда менә бездә аларның кичкенә генә юбилеен үткәреп алабыз. Аларның ишканына 5 ел булды һәм кадерле дуслар, кем кызыксына, балаларыгызны безгә алып килергәме яки карап китергә, менә рәхим итегез шул концертыбызна. Алар менә бөтенесе бергә катнашмада бию балалары, бии торган балаларыбыз бар, җырлый торган балаларыбыз бар, солистларыбыз, ансамбль, оркестр. Беләсезме, бездә мөмкинчелек эшләгенә. Шул уңайыннан менә хәзерге быел менә Сәйдә Мөхәммәдзянованың сез белүче голос проекты җиңүчесе. Бүгенге көндә әле ул Ташкентта. Сәйдә өчен инде җан атасыз дип өметләнеп торабыз. Менә Ташкентта голос проектында катнаша. Сәйдәнең шәхси үзенең беренче концертын булдырдык. Шулай ук шоу форматында эшләп чыкты. Хәтта беренчесе үткәреп җибәргәч, тамашачылар да шуның хәтлек сорау буенча икенчесен куярга мәҗбүр булдык. Менә икенчесен дә сатып алдылар, шундук билетларын. Күрәмсез, Сәйдәнең бәлки хәзер менә ачыкланып, үсеп киткән бик матур вакытыдыр. Ул бик җат өстендә эшли, искиткеч тырыш, бик мөһим җырчы. Әйе. Димәк, инде һәрбер җырчыга үсәр өчен мөмкинлекләр мөмкинчелек кирәк. Һәм без беләсез, менә шундый төрле юнәлешләр булгач, без бик бер-беребезгә булышабыз. Биючеләр, җырчыларга без һәрвакыт төрле биюләр эшлибез, микслар ясыйбыз. Безнең хәтта барабанчыларда бар, менә барабанда сугу кызларыбыз уйный. Аларны да һәрбер җырны без шул барабаннар белән матур айтабыз. Менә иң мөһим быел безнең бөек шагыйрыбыз Кылгали туына 800 ел тулачак. Һәм аның менә бик матур бөек Кыса Йосыф әсәренә 800 ел. Һәм менә шул уңайыннан без быел Йосыф Зөләйха әсәрен сәхнәләштерергә булдык. Менә әлеге моментта эш шул спектакль өстендә башланды, костюмнар ясала, без инде сәхнәгә чыктык, ниндидер мизансценалар куябыз, җырлар яздырабыз. Алла бирсә, менә октябрь аенда безнең тамашачыга тәкъдим итәрбез дип өметләнәбез. Анда шулай ук безнең билгеле артистларыбыз уйный, Рөстәм Асаев, Ләйсән Махмутова, шул Сәйдә Мөхәммәдзянова уйный, Зөләйханың яшәгән һәм кичкенә генә секрет, мин үзем дә уйнарга планлаштырам.
шундый килеп чыкты мәсьәлә, чөнки Зөләйханың олырак вакытын уйнарган драм артисткасын эзләргә тотынган идек, эзләдек тә һәм ниндидер шундый нәтиҗәгә килдек. Үзебездә элеккеге драм артисты булгач, инде Камал театрының узган вакытында Камал театры сталыгын булгач, уйладык та, әгәр дә без үзебезнең коллективта ясыйбыз икән, әйдәгез үзебезнең көч белән булдырыйк дип, менә артистлар шундый тәкъдим иттеләр. Тырышып карарбыз, ләкин бәянне бары тик тамашачы гына бирәчәк. Димәк, инде түземсезлек белән хәзер октябрьне көтәбез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Шундый матур, рәхәт әңгәмә булды бу. Безнең тамашачыларыбызга да ошагандыр дип уйлыйм. Әзилә, синең белән һәрвакыт рәхәт. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Көнегез матур үтсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.